Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кохарманнарга дан. Әлмәттә ватандашыбызны искә алу митинглары узды. Шәһәр судында матбугат конференциясын үткәрделәр. Бүген герой шагыйры Муса Жәлил туган көн. Бүген әлмәтлеләр Әфган сугышында халак булган иптәшләрен искә алдылар. 1989 елның 15 февралендә Совет гаскәрләренең соңгы колонналарында Әмударья елгасын кичеп Әфганстанны калдырып чыга. 10 ел дәвам иткән сугыш кампаниясе 15 мең ватандашыбызның гомерен алып китә. Бу Советлар Союзы өчен бөек ватан сугышыннан соңгы иң зур хәрби сынау була. 1979 елдан 1989 елга кадәр Әфганстан территориясында барган сугышта 650 меңнән артык Совет гаскәрләренең шикләнгән контингенты хәрбиләре һәм 200 мең СССРның ирекле ялланган гражданнары катнаша. Совет югалтулары 15 мең 51 кешене тәшкил итә. Бу илдән гаскәрләрне чыгару Советлар Союзы өчен Әфган сугышының тәмамлануы була. Истәлекле дата 2нче бөтен дөнья сугышыннан соң илебездән читтә сугыш хәрәкәтләрендә катнашкан СССР һәм Россия Федерациясе тарафыннан дустанә илләргә хәрби ярдәм күрсәтү буенча халыкара йөкләмәләрне үтәгән ватандашлар хакында хәтер билгесе буларак кертелә. В этот день, во-первых, чтим память тех ребят, которые выполнили свой долг с честью и достоинством, не вернулись с войны. И слава нашим ребятам, которые вернулись после выполнения своего долга, гражданского долга, с операцией, с войны, с афганской. 1989 елның 15 февралендә катлаулы шартларда Совет солдатлары һәм офицерлары халык-ара терроризм һәм наркобизнес көчләренә нык һәм батырларча каршы торган Совет гаскәрләренең шикләнгән контингентының соңгы бүлекчәләре Әфганстаннан туган якларына әйләнеп кайта. Икенче бөтен дөнья сугышы тәмамланганнан соң СССР армиясе, сугышы интернационалистлары һәм Россия хәрбиләре үз илләреннән читтә 30дан артык кораллы конфликтта катнашырга өлгерделәр. Бу вакыт эчендә чит ил операцияләренә 1,5 миллионга якын ватандашыбыз җәлеп ителде. Ватаннан читтә хезмәт бурычын үтәгән Россиялеләрне искә алу көне Россия гражданнарының патриотик аңын ныгытуга ярдәм итә. Лина Хәсәншина, Диана Юдина, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 15 февраль татар халкының каһарман язучысы, бердән-бер Ленин орденына лаек булган шагыйребез, Советлар Союзы герое Муса Жәлилнең туган көне. Шул уңайдан шәһәребезнең үзәк урамында урнашкан стела янында митинг узды. Чараны без дә күреп кайттык. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Герой шагыйрь, аның исеме шигырьләре мәңгелек. Ул һәр вакыт халык күңелендә яши. Бу ел Муса Жәлилнең тууына 100нче ел. Шарага мәктәп укучылары, әлмәт язучылары һәм бөек шәхеснең иҗатына битараф булмаган шәһәрдәшләребез килгән иде. Шәһәр башлыгы Тимур Нагуманов үз чыгышында әлмәтлеләр өчен бу көннең әһәмиятен билгеләп узды. Можно говорить как о великом подвиге человека, который Аның турында гомеренең соңгы көннәренә кадәр ватанын яраткан, хәтта әсирлектә булган чакта да җәфаланып, җәзалап үтерелүен беләп торып, патриот булып калган бөек батырлыгы хакында сөйләргә була. Смертной казни оставался настоящим патриотом. Син өметнең илгеседер диләр. Без түгелме Җәлил оныгы? Үлгәндә дә өметеңне үзмәү, алар салган күңел ырлыгы. Мондый тантана калабызда ел сайын үткәрелә торган чарага әверелде. Әлмәтлеләр дә һәйкәл каршына шагыйрьнең батырлыгына һәм аның бөек талантына хөрмәт белдерү өчен килүләрен белдерде. Мондый чаралар укучыларда патриотик хисләр тәрбияләү өчен татар теленә, татар язучыларына, аның әдәбиятына кызыксыну булдыруда, җирлек тудыру өчен аны татар язучыларын, татар әдәбиятын, аларның ялкынлы әсәрләрен оныттырмас өчен кирәкле чара дип уйлыйм. Татар шагыйре Муса Жәлил истәлегенә багышланган митингта халкыбызның бөек ватан сугышы елларында күрсәткән батырлыгы турында күп сүзләр әйтелде. Мәктәп укучылары Муса Жәлилнең шигырьләрен сөйләп күрсәтте. Мин яшисем килә, әнием җибәр, әнием җаным бәгърем кирәкми.
Курыкма балам, хәзер бөтә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз балам, хәзер авыртырмас та, палаш тереләй җиргә күмәсен. Тантана герой шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Достижение года 2022 республика премиясенә гаризалар тапшыруга старт бирелде. 7-нче Татарстан Республикасының һөнәри белем бирү оешмаларында белем алучылар өчен тапшырылучы премиядә катнашу өчен креатив, актив һәм сәләтле коллективлар гариза тапшыра ала. Гадәттәгечә, премия 4 этапта узачак. 10 мартка кадәр электрон гариза тапшырырга кирәк. Заочный һәм очный этап узачак. Аннан инде бүләкләү церемония үтәчәк. Гаризалар Лиги студентов Республики Татарстан сайтында тапшырыла. Шәһәр судында матбугат конференциясе узды. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән очрашуда Әлмәт шәһәр суды җитәкчесе Тәлгат Гаделшин узган ел нәтиҗәләре белән берлеште. Матбугат конференциясендә Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Гаделшин 2022 елда гражданнар эшләре күбрәк карала башлау һәм административ эшләр саны кимү турында хәбәр итте. Барлыгы узган елда шәһәр судында 590 җинаять эше каралган. Уже последние, наверное, 5, это минимум, даже больше, вот по кражам, это около 20% дел, вот общего количества дел. Далее идет наркотики, около 17%, потом дела, мы же ДТП говорим, 264 статья нарушение правил дорожного движения, это около 15%, мелких хищений 6%, мошенничество 4%, и вот причинение тяжкого и средней тяжести вреда здоровью, вот 4%, грабежи 3%. Узган елда гражданнарның ирекләрен һәм хокукларын яклау буенча каралган эшләр буенча аклау карарлары чыгарылмаган. Дела, которые дошли до нас, до суда, это 47 дел прекращено, это говорит о том, что все-таки вот суд или же принял решение, что в их действиях нет состава, или же в основном бывает, что суд говорит, что все-таки в действиях есть состав уголовно наказуемого деяния, но суд считает, что это лицо не подлежит уголовному наказанию. И прекращает судопроизводство. Әлмәт шәһәр суды рәисе Тәлгат Гаделшин сүзләренчә, җинаять эшләре саны буенча кимү сизелә. Шул ук вакытта 2022 елда каралган 97 эштә хатын-кызлар гаепләнә. 2021 ел белән чагыштырганда бу сан 23 эшкә арткан. Үтерү буенча гаепләнүче 2 хатын-кыз, исер хәлдә авто йөртеп юл транспорт һәлакәтенә эләгүче 5 хатын-кыз, каты тән җәрәхәтләре буенча 6, чит кешенең милкен урлауда 9, наркотик буенча 11, алимент түләме факты буенча хатын-кызларга карата 18 җинаять эше каралган. Тәлгат Гаделшин билгеләп үткәнчә, Әлмәт суд органнары алдында куелган бурычлар узган елда тулысынча үтәлгән. Гражданнарның законлы хукукларын бузу һәм законсыз карарлар кабул итүгә юл куелмаган. Лина Хәсәншина, Вероника Рябова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы бәйгесенең зона этабына нәтиҗәләре билгеле булды. Әлеге бәйгенең зона этабы кичә Әлмәттә узган иде. Нәтиҗәдә Әлмәт вәкилләре 10 номинациянең 8-ендә җиңүче булды. Алар арасында хатын-кыз ана номинациясендә Луч телекомпаниясенең яңалыклары вакыты тапшыруы шеф-редакторы Рәдифә Нугманова, хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә Татнефть Хайрия фонды белгече Светлана Малюткина, Минем язмышым, минем һөнәрем номинациясендә химсервис геологы Владлена Сырвачева. Лидер хатын-кыз номинациясендә игелекле Әлмәт иреклеләр үзәге җитәкчесе Светлана Шәрәфиева. Хатын-кыз ел үрнәге номинациясендә Әлмәт районы буенча җинаять башкарма инспекциясе филиалы Зөлфирә Батыршина. Шулай ук ир-ат мәрхәмәтле йөрәк номинациясендә Ансар Хайрия фонды башкарма директоры Руслан Бажутов һәм җәмәгать эшлеклесе ир-ат лидер номинациясендә мобилизацияләнгәннәргә гуманитар ярдәмне оештыручыларның берсе Дамир Батталов. Җиңүчеләр республика бәйгесе финалында катнашачак. Финал халыкара хатын-кызлар көне алдыннан көтелә. Спорт яңалыкларына. Омский ястребы белән Әлмәтнең Спутник командасының икенче матчы исәбен Әлмәтле Шамил Бикташев керткән алка ача. Сан ягыннан өстенлек алып, уенның икенче периоды башында ук Омсклылар аны тормышка ашыра һәм 1-1 исәбен уңаштыра. Бераз соңрак ястреблар тагын исәптә өстенлеккә ирешә. Очрашуның 52-нче минутында Шамил Бикташев дубль ясый һәм уенга интрига кайтара. Боз хуҗаларының 4-нче голы Омск ястребына 4-2 исәбе белән җиңү алып килә. Атна азагында Спутник Челәбенең Белый Медведи командасы белән уйнаячак.
Әлмәтнең футбол спорт мәктәбе 1-6 сыйныфта укучы 2010-15 елгы кызларны җыя. 1-3 сыйныфлар 25 мәктәпнең спорт залында Рамил Шәңгәрәев та шөгыльләнә. 4-5-6 класс укучылары Руслан Галиев та Белоглазов урамы 62А адресы буенча урнашкан футбол буенча спорт мәктәбенең спорт залында тренировкалар уздыра. Шөгыльләнү бушлай. Бүгінге шулар иде. Миндә Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.